إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны бүтән бер кем дә туры юлга чыгара алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кемне дә булса үзенең рәхмәте белән хак юлга ирештерсә, аны бүтән бер кем дә адыштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, эй мөселманнар, эй кардәшләрем, тәкъвалы булыгыз, Аллаһтан куркыгыз. Аллаһтан курыксагыз, Аллаһ сезне саклар һәм туры юлга күндерер. Бу дөньяда һәм ахирәттә иң бәрәкәтле нәтиҗәләргә китерер. Нәрсә соң ул тәкъвалык? Аллаһтан әҗр савап өмет итеп, Аллаһ нуры белән, Аллаһ һидаяте белән Аллаһка буйсыну. Һәм шулай ук җәһәннәм утыннан, Аллаһ газабыннан куркып, Аллаһның нуры, Аллаһның һидаяте белән гөнаһлардан саклану дип әйттеләр галимнәребез. Һәм Аллаһ Раббыбыз тәкъвалы бәндәләрен кемнәрне җәннәткә һәм кемнәрне җәһәннәмгә җибәрәсен һәм шуны хөкем итү көнен билгеләде. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт көне. Һәм кыямәт көне бик тә дәһшәтле һәм куркыныч булган бер манзара булып тора. Аллаһ Раббыбыз изге китабында кыямәт дәһшәтенең куркынычын тасвирлый. Һәм әйтә: "Яума тараунәһа тәзһәлу куллу мурди'атин амма ардa'at وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد." Сез күрәшәк ул көнне һәр имезүче ана, кешеләрдән булсынмы, хайваннардан булсынмы, ул имезә торган баласы турында онытыр. Корсаклы булган һәр җан иясе корсагындагы көмәнен чыгарыр һәм кешеләрне син исерек халәтләрендә күрерсең, ләкин алар исерек булмаслар, әмма ләкин Аллаһ газабы бик көчле булыр дип Аллаһ Раббыбыз безне кисәтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без һәммәбез дә кыямәт көненә әзерләнергә тиешбез. Үзебез ничек ахыр заманда Аллаһ каршында ничек җавап бирүебез хакында уйланырга тиешбез. Һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәт хакында сөйләгәндә, кыямәт башланыр алдыннан зур үзгәрешләр, мөгъҗизалар, төрле вакыйгалар булыр дип безгә кыямәт көненең галәмәтләрен аңлатты. Һәм русча әйткәндә признаки судного дня дип әйтелә.
Һәм менә шул галәмәтләрне без күргән сайын, шул галәмәтләргә без сискәнергә тиешбез, уянырга тиешбез, һәм кыямәткә әзерләнергә тиешбез, һәм кыямәт көне алдыннан чыгачак фитнәләрдән сакланырга тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. Алар кисәк кенә киләчәк, кыямәт сәгатен көтеп утыралармыни? Ә бит аларның инде галәмәтләре күренде, булды, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә бу аяты белән безне аң булырга чакыра. Кыямәт ди ул нәрсә дип әйтә, ул кисәк кенә булмас дип әйтә, аның галәмәтләре булыр ди. Галәмәтләрен күреп, үзегезгә бер гыйбрәт алыгыз ди. Икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иqtarabатис саату wan shaqqal qamar." Һәм кыямәт сәгате якынлашты, һәм ай ярылды дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм айның ярылуы ул пәйгамбәрбез заманасында, пәйгамбәрбез вакытында булды. Һәм шуның белән кыямәт көне галәмәтләренең инде берсе булды дигән сүз. Әмма ләкин кешеләр һаман да онытылып йөриләр, һаман да гафиллектә, гафләттә һәм бер уйлаусыз таркаулыкта йөриләр. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Иqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Кешеләргә Аллаһның хисабы якынлашты, әмма ләкин алар һаман гафиллекләре белән, сансызлыклары белән башларын читкә боралар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа кайсы бер вакытларда шундый сораулар бирә иделәр: "Кайчан соң булыр ул кыямәт көне? Кайчан соң ул башланыр? Нинди хәлләр булыр? Нинди билгеләре аның бар?" дип сорый иделәр. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Яс'алукан-насу анис-са'a." Эй Мөхәммәд, синнән кыямәт сәгате хакында сорашалар ди. "Кул иннама илмуха индаллаһ ва ма юдрика лa'alla as-са'ата такуна қариба." Әйт аларга ди, ул турыда бары тик Аллаһ кына беләдер. Син кайдан беләрсең? Бәлки инде кыямәт якынлашкандыр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә кыямәт галәмәтләрен искә алып, пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бер кисәтү күрсәтә. Безгә хәбәр итә. Һәм менә шул галәмәтләре хакында белү, мөхтәрәм җәмәгать, ул шулай ук пәйгамбәрбезнең хакыйкый илче, хакыйкый пәйгамбәр икәнлегенә дә бер дәлил булып торалар. Чөнки аның һәрбер хәбәр иткән сүзе, һәрбер хадисе ул тормышка ашачак хак сүзләр булып торалар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ислам галимнәре алар кыямәт галәмәтләрен өйрәнгәннән соң алар 3 өлешкә бүленәләр дип әйттеләр. Беренчесе, тормышка инде ашкан галәмәтләр һәм бүтән алар булмаячак. Икенчесе, тормышка элек ашкан һәм һаман да күренә торган галәмәтләре, һәм өченчесе исә әлегә күрелмәгән, ишетелмәгән, ләкин һичшиксез булачак куркыныч кыямәт галәмәтләре дип әйтәләр. Һәм беренче төркеме, мөхтәрәм җәмәгать, ягъни инде бу галәмәтләр тормышка ашкан, инде булган, инде алар бүтән кабатланмас. Ул, мөхтәрәм җәмәгать, шул галәмәтләр арасында Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямның пәйгамбәр буларак җибәрелүе һәм аның үлеме. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин һәм кыямәт көне шушы ике бармак кебек якын җибәрелдек" дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шушы ике бармак кебек якын җибәрелдек ди, арабызда берәй дә юк ди. Бик якын ди. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәрбез вафат булганына инде 1400 елдан артык вакыт үтте, һәм шуңа күрә кыямәт якын булуы дигәнне аңлата. Һәм икенче бер хадисендә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кыямәт алдыннан 3 галәмәтне сана" дип әйтә, һәм шуларның берсе минем үлемем дип әйтә пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Икенче төркеме галәмәтләр элек тә тормышка ашкан, хәзер дә дәвам итә торган галәмәтләр булып торалар. Ләкин алар кыямәт якынлашкан сайын алар артырлар, алар күбәерләр, алар күп булырлар. Һәм шуларның берсе һәрберегезгә таныш булган Җәбраил хадисе дип аталган хадистә искә алынган.
Һәм Җәбраил фәрештә пәйгамбәребездән сорады, миңа кыямәт галәмәтләрен санап чык дип әйтте. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Кул хатын үзенә патша бикә тудырыр һәм аш, ялангач, яланаяк сарык көтүчеләре үзара биек биналар төзүдә узышырлар дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Әйе, әгәр дә моны карасак, кул хатын үзенә патша бикә тудырыр дигән сүз, мөхтәрәм җәмәгать, ул элек тә булган, ләкин бүгенге көндә бик нык тарала торган тискәре күренешләрнең берсе. Күп кенә әти-әниләр балалары белән үзләрен кул шикелле тоталар. Балалары нәрсә генә сораса, хәзер дип җавап бирәләр. Балалары кичкенә булган вакытта, балалар үскән вакытта булсынмы, ләкин һәр вакыт балаларына инде берни шикелле, хезмәтче шикелле, бер кул шикелле йөриләр, мөхтәрәм җәмәгать. Хәтта үсеп җиткәннән соң да инде балалары таза, сау, сәламәт. Булар һаман балам, кайда яшәр микән, кайда нитер микән, нәрсә нитер булыр микән дип инде һаман да алар өчен борчылып йөреп, һаман да үзләренә зур авырлыклар салып, һәм инде шушы балаларына кыллары кебек мөгамәлә кылалар. Һәм шулардан да куркынычрагы, мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер кешеләр, Алла сакласын, әти-әниләренә кул күтәреп, аларны хезмәтче белән, аларны кул белән мөгамәлә иткән шикелле, аларга зыян китерәләр, аларны рәнҗетәләр. Һәм Ибн Хаҗар Асқалани бу хадисне аңлатканда булай ди, ягъни ата-аналарына әмер биреп ятырлар һәм ата-аналарына тавыш күтәрерләр һәм куллары белән сугарлар дип әйтә ошбу галим. Һәм менә бу җәмәгать, бу галим моннан бер 9 гасыр элек яшәгән бер галим, 8 гасыр элек яшәгән галим, ул шул вакыт турында әйтә. Бүгенге көндә, мөхтәрәм җәмәгать, ничек? Бүгенге көндә ул тагын да куркынычрак, тагын да киң таралган. Алла сакласын, еш кына тегеннән-моннан һәр вакыт шундый начар хәбәрләрне ишетеп торабыз. Әти-әниләрен рәнҗетүне, әти-әниләренә кул күтәрүне һәм Алла сакласын, хәтта аларның гомерләрен кисүне дә еш кына ишетәбез. Һәм шулай ук шул хадистә әйтелгән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, аш ялангач көтүчеләр үзара биек биналарда төзешерләр ди, узышырлар ди. Һәм моның мәгънәсе, җәмәгать, биек бинаны төзүдә түгел, үзеңне башкалардан өстен санап, үзеңне крутойрак санап, үзеңне яхшырак санап, шул биеклектә узышу. Шул биеклектә бер-береңне уздыру. Һәм менә бу җәмәгать, моның хикмәте, моның гыйбрәте ул тәкәбберлек була. Аллаһ Раббыбыз тыймый. Телисең икән бер катлы йорт сал, 2 катлы йорт сал, 10 катлы йорт сал, мөмкинчелегеннән килә икән, әмма ләкин бу сине тәкәбберлеккә китерергә тиеш түгел. Тәкәбберлек нинди генә эштә булмасын, ул эшне харап итә. Ул эшне юкка чыгара. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, нинди генә эш булмасын, нинди генә нәрсә булмасын, тәкәбберлек тыелган. Инде үзең яхшы бина төзисеңме, яхшы йорт төзисеңме, матур киенәсеңме, яхшы машинада йөрисеңме, ансы синең эшең. Әмма ләкин бу сине башка кешеләрне кимсетүгә китерергә тиеш түгел. Башка кешеләрдән үзеңне өстен карауга китерергә тиеш түгел. Һәм инде кайсы берләре хәтта шушындый шикләрдән арттырып чыгалар инде. Кайсы берләре әйтәләр, что за, говорит, нищеброд на Hyundai приехал дип әйтәләр мәсәлән. Кайсы берләр шундый авыр сүзләр әйтәләр. Һәм менә шушы нищеброд дип атаган кешесе кыямәт көнендә бәлки Аллаһ рәхмәтенә юлыгып җәннәтле булырга мөмкин. Син шушы тәкәбберле рәвештә, яхшы машинага утырган рәвешендә, шушы тәкәбберлегең сәбәпле син җәһәннәмгә барырга мөмкинсең. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, тәкәбберлек тыелган. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрендә дә тәкәбберлеге тузан кадәр бөртеге булган кеше ди җәннәткә кирмәс дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шулай ук Аллаһ илчесе икенче бер хадисендә булай ди: кыямәт галәмәтләре, гыйлем югалыр, наданлык таралыр, җәелер, хәмер ишү тыелыр, таралыр һәм зина күренер дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм бу хадис Сахих аль-Бухари һәм Сахих Муслим җыентыкларында килә. Әйе, мөхтәрәм җәмәгать, гыйлем бетер. Кыямәт алдыннан, диннән, гыйлемнән ерак булган кеше мәҗлесләрдә устарып утырыр, гыйлемсез рәвештә кешеләргә киңәшләр биреп утырыр һәм гомумән уку, гомумән өйрәнү престижлы булмас.
Менә кызганыч, кайсы вакытларда менә гел шаккатасың. Зачем учиться в университете? Нәрсәгә университетта укырга? Билл Гейтс укымаган, анда башкалары укымаган, Стив Джобс укымаган, алар нинди миллиардерлар булганнар. Нәрсәгә сиңа укырга кирәк дигән сүзләр. Менә бу җәмәгать хаталы сүзләр. Без һәр вакытта нәрсә генә булмый, кайда гына өлкәдә булмый, дин өлкәсе булсынмы ул, дөньяви гыйлемнәр өлкәсеме, шул өлкәләрдә гыйлем алып, үзебезне югары компетенциягә җиткерергә тиешбез. Бүгенге көндә мусульман кеше бер хатасыз сүз яза алмый, кызганыч. Бүгенге көндә кайсы бер шундый эшләр башкара, хәтта юеш кулы белән розеткага үрнергә мөмкин, мәсәлән, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә булар һәммәсе нәрсәне күрсәтеп тора? Гыйлемнең әз булганлыгын, гыйлемнең беткәнлеген. Һәм бүгенге көндә кайсы бер кешеләр нәрсәгә кирәк ул миңа мөгаллим сәни дип әйтәләр. Мөгаллим сәни хәрефләрне өйрәтә торган, Коръәнне укырга өйрәтә торган китап. Нәрсәгә кирәк ул миңа мөгаллим сәни? Минче инде тәһарәт алырга кирәклеге. Мин беләм инде аларны, өйрәндем инде. Вот бабай миңа күрсәтте и все. Ләкин мин лучше берәр тренингка барам. Личностный рост, берәр нинди проработать душевную травму, анда детскую травму, мәсәлән, тегендә барырга, монда барырга. Ул укулар, ул мәдрәсәләр, ул мөгаллим сәниләр кирәк түгел. Безгә нужно развиваться, һәм башкасы, һәм башкасы. Менә шундый мөхтәрәм җәмәгать, хаталы эшләр дини гыйлемне беренче яки икенче урынга түгел, 10-нчы, хәтта 20-нчы урынга калдыралар һәм шуның белән үзләрен гыйлемнән, шәргый гыйлемнән, дини гыйлемнән алар җәмәгать үзләрен мәхрүм итәләр. Һәм кайсы берләре хәтта безнең халыкта таралган инде әлпитисене өйрәнсәң ди, шуны белсәң ди, шул җитә дип инде һаман үзләре наданлыкта, җаһиллектә калырга дәвам итәләр. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, хәмер булсынмы, зина булсынмы, аны инде бүгенге көндә үзегез дә күрәсез, ничек киң таралуы хакында әйме. Һәм бөтен дөнья шул гөнаһларга күмелде. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә шул гөнаһлардан безне сакласа иде. Тагын бер хадистә әйтелә, кыямәт сәгате галәмәтләреннән фәхишлекнең, оятсызлыкның, туганлык җепләренең өзелүнең таралуы, хыянәтчене иминле дип санау һәм иминле тугры кешене хыянәттә гаепләү булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйе, мөхтәрәм җәмәгать. Кыямәт алдыннан оятсызлык бик каты киң таралыр. Һәм әгәр дә элек кеше алдында эшләргә оят булган сүзләр, күренешләр бүгенге көндә урам буйлап тулган. Кеше туганын белми, абый апалары белән этләшеп, дошманлашып, мирасларын бүлә. Һәм инде әлбәттә бу елдан-ел арта торган бик күңелсез бер күренешләр булып тора. Һәм шулай ук дөрес, тугры кешене ялганда гаепләп, хыянәттә гаепләп, бөтен кеше алдында аның гайбәтен сатып, исемен сасыту ул җәмәгать бик күп таралды арабызда. Хыянәтче, түбән булган кешегә ышану, аның сүзен дөрес санау ул җәмәгать бүгенге көндә кызганыч бик киң тарала. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез дә саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, әгәр әманәт югалса, кыямәт башлануын көттә тур дип әйтә Пәйгамбәрбез. Әгәр әманәтлек югалса, кыямәтнең башланганын көттә тур дип әйтә. Һәм шунда Пәйгамбәрбездән сорадылар сахабалар, ничек соң ул югалыр дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр җаваплылыкны, эшне оста, маһир һәм бер нәрсәдә аңламаган кешеләргә бирсәләр, ул вакытта инде кыямәтнең башланганын көт дип әйтә. Ягъни оста булмаса, маһир булмаса, бер дә белмәсә, шул кешегә тапшырылса, некомпетентный кешегә тапшырылса, ул вакытта җәмәгать кыямәтнең башланганын көттә тор дип әйтә. Һәм шуңа күрә бу хадистән без нәрсә күрәбез, мөхтәрәм җәмәгать? Непрофессионализм, җавапсызлык, ышанычсызлык, битарафлылык таралса, кыямәт башлануын көттә тор дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә бу хадисләр безгә бер хикаятләр, бер риваятлар шикелле булырга тиеш түгел. Бу хадисләр безне үзебезне тикшерүгә китерергә тиеш. Без үзебез нинди, иминме без, сүзебездә торабызмы без, бирелгән эшкә җаваплы итеп карыйбызмы, һәм эшләребезне башкарабызмы, яки капма каршы рәвештә эшләп кыямәтне якынлаштырабызмы үз эшләребез белән. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадистә әйтте, Аллаһ һәр кемгә ихсанлы булуны әмер итте. Ягъни сыйфатлы итеп, җиренә җиткереп эшләүне безгә әмер итте дип әйтелә.
Һәм хәтта хадисның ахырында, әгәр дә ул хадисны укып карасагыз, аның ахырында әйтелгән, хәтта хайванны чалганда да, суйганда ихсанлы булыгыз ди. Җиренә җиткереп эшләгез ди. Пычагыгызны кайрагыз, хайваныгызны газапламагыз, тиз генә эшегезне башкарыгыз дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, хәтта безнең гадәти көн күреш эшләрендә дә Аллаһ илчесе безне җиренә җиткереп эшләргә чакыра. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә күркәм һәм маһирлы рәвештә эшләребезне башкарырга насыйп итсен. Һәм өченчесе исә кыямәт галәмәтләренең өченче төре, алар зур һәм бер артлы килә торган галәмәтләр. Алар бер артлы һәм бер башланса бик тиз үтеп китә торган галәмәтләр булып санала. Һәм менә шул галәмәтләрдән соң кыямәт бик тиз кубарылыр дип әйтелә. Һәм бер вакытны Хузайфа ибн Усайд әйтте. Бер вакытны Аллаһ илчесе безнең яныбызга, безне күреп, безнең яныбызга килде дә, "Нишлисез?" дип сорады. Һәм шунда без кыямәт сәгатен искә алдык әле. Һәм шунда пәйгамбәребез җавап бирде. Кыямәтнең 10 галәмәтен күренмичә, кыямәт башланмас ди. Беренчесе, төтен чыгар, дәҗҗал чыгар, дәббә чыгар, кояш көнбатыштан чыгар, Гайса пәйгамбәр күктән иңер, Яҗуҗ Маҗуҗ халкы чыгар, һәм 3 зур җир убылуы булыр дип әйтелә. Берсе көн чыгышта, берсе көн батышта, берсе Гарәп ярым утравында. Җир убылуы провал дип әйтелә инде ул. Һәм соңгысыннан ут чыгар, һәм шул ут кешеләрне мәхшәр мәйданына куып алып барыр дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм менә шул галәмәтләрнең хикмәте кыямәт якынлашканда һәм бу дөньяның бетүенә таба булганлыгын күрсәтү һәм белгертү булып тора. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтте: "Яҗзия аллазина асау бима амилу ва яҗзия аллазина ахсану бил хусна." Һәм Аллаһ гөнаһ кылучыларга эшләре өчен җәзасын, изгелек кылганнарга җәннәтен бирер өчен буларны башкара дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу галимнәребез дә менә шушы кыямәт галәмәтләренең хикмәте нәрсәдә дип әйттеләр. Ни өчен Аллаһ Тәгалә бу хикмәтләрне, бу галәмәтләрне күрсәтә дигәч, иманлы кешеләрне имансызлардан айырыр өчен. Кем иманлы, кем Аллаһка ышана, кем аның дошманы. Кем аңа ышанмый, кем Аллаһны танымый, менә шуларны айырыр өчен дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кыямәт галәмәтләрен, зур галәмәтләрен үз күзе белән күреп, шуннан соң иман китергән кеше иманы кабул түгел. Ул кеше иманлы булмас. Аллаһ Тәгалә Әнғам сүрәсендә 158-нче аятында әйтте: "Хәл янзуруна илля ан тә'тияхумул малаика ау тә'тия раббука ау я'тия раббука ау я'тия ба'ду аяти раббик يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا." Allah Teala әйтте, алар иман китерер алдыннан фәрештәләрнең яки Раббыларының килүен генә көтәләрмени дип әйтә. Ягъни имансызлар, алар фәрештәләрне күргәч кенә ышаналармыни? Раббыларын күргәч кенә ышаналармыни? Ул көнне Раббыңның кайсы бер галәмәтләре килер ди. Кыямәт алдыннан кайсы бер галәмәтләре булыр ди. Һәм әгәр моңа кадәр имансыз булса, яки иманы сәбәпле изгелек кылмаса, галәмәтләрдән соң барлыкка килгән иманы файда китермәс дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе дә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә шул хәбәрне әйтте. 3 ай бер күренсә, моңа кадәр имансыз булып, яки иманы сәбәпле изгелек кылмаса, ул галәмәтләрне күргәннән соң барлыкка килгән иманы, ышанышы файда китермәс кешегә ди. Ул 3 галәмәт: кояшның көнбатыштан чыгуы, дәҗҗал фитнәсе һәм дәббә хайванының җир астыннан чыгуы дип әйтте мөхтәрәм җәмәгать. Һәм соңгысы шуның белән тәмамлармын. Ул да булса, ушбу 10 галәмәт арасында иң зурысы һәм иң куркыныч булганысы дәҗҗал фитнәсе. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Адәмне барлыкка китерүдән алып
Кыямәт көне башлануы арасында булган иң зур фитнә, иң куркыныч булган фитнә ул Даджҗал дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Даджҗал кешеләрне иманнарыннан яздырыр, алдар, Аллаһ Тәгаләне оныттырыр, мин сезнең Раббыгыз дип әйтер, һәм аның артыннан бик күп кешеләр иярерләр дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Даджҗал турында ишетсәгез, аннан качыгыз диде. Үзен мөэмин дип санаган кеше Даджҗал янына аңа каршы сүз әйтергә килер, ләкин Даджҗал ул иманлы кешенең шубһатларын ишетеп, аның артыннан иярерде. Ягъни Даджҗал шул мөэминне юлынан яздырыр дип әйтә. Шубһатлар кертеп, үз артыннан ияртер, иманыннан яздырыр дип әйтелә. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә ушбу фитнәләрдән сакласа иде. Аллаһ Раббыбыз безне, гаиләләребезне, балаларыбызны ул фитнәдән саклап, иманлы килеш үзенә алса иде, һәм кыямәт галәмәтләре дә һәммәбез өчен бер гыйбрәт булса иде, һәм шул Аллаһ Раббыбыз хисабына әзерләнеп, изгелекләребезне тикшереп, изгелекләребез күп булып, гөнаһларыбыздан тәүбә кылырга һәммәбезгә дә насыйп итсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.